Хөрмәтле хатын-кызларыбыз, сезне язның беренче бәйрәме белән тәбрик итәбез. Менә шу язның беренче кояш нурлары кебек сезнең күңелләрегездә һәрвакыт яктылык һәм җылылык булсын. Якыннарыгыз һәрвакыт сезгә шатлыклы хәбәрләр, шатлыклар гына алып кайтсыннар. Менә шушы бәйрәм көннәрдә күрсәткән хөрмәтләрен сезнең якыннарыгыз ел буе күрсәтсеннәр. Сезнең үзегезгә сәламәтлек, уңышлар, матурлык һәм чибәрлек телибез. Чәйләрегез кайнар булсын, табыннарыгыз тулы булсын. Шушы табын түрендә һәрвакыт сезнең чәегезне эчәрлек, ризыкларны ашарлык якыннарыгыз, балаларыгыз һәрвакыт сезнең белән булсын. Сөеп, сөелеп яшәгез. Бәхетле, шатлыклы тормыш сезгә. Сезне бәйрәм белән тәбрик итәбез. Бәйрәм белән! Хатын-кыз ямьсез була алмый, хатын-кыз чибәр була. Шуны күрмәгән ир-ат ул, әлбәттә, җүләр була. Хатын-кыз ямьсез була алмый, юньсезе булыштыра. Кайчакта чип-чибәрләр дә күңелне кырыштыра. Хатын-кыз ямьсез була алмый, күрә белергә кирәк. Хатын-кызның күңеленә керә белергә кирәк. Хатын-кыз ямьсез була алмый, ул шулай яратылган. Күпмесенә сокланылган, күпмесе яратылган. Хатын-кыз ямьсез була алмый, яратсаң ул нурлана. Болай да матур хатын-кыз тагын да матурлана. Хатын-кыз ямьсез була алмый, хатын-кыз матур, матур. Хатын-кызны моннан соң да ир-атлар матурлатыр. Хатын-кыз ямьсез була алмый, яратылса, яратса, шул хатын-кыз кичләр җитсә, шул хатын-кыз таң атса. Хатын-кыз ямьсез була алмый.